Әткәй, нәрсә, нинди машиналарда йөрдегезсең, йөргәннәр безнең колхозда элекке? Полуторка бар баштан. Ул нәрсә? Ул инде полуторка 1,5 тонна әйбер тией ала инде. 1,5 тонны, поэтому полуторка. Әйе. Ага. Шуны инеш кыйларында теге ташлыклар булады, шул ташлыкларга кирип, таш тиеләр дә юлга дарстрой дип юлга Дорстрой. таратып йөриләр инде. Ага. Көрәк белән тии, көрәк белән бушата. Ага. Үзе күтәртелми инде. Аннан дислар чыкты теге. Урал дис. Ага. Шушы Урал дисның бензинсыз теге газогенераторныйлары бар. Ул ничек була газогенератор? Шуркалар ягып йөриләр. Ага. Шушының белән йөри машина. Шуның газы белән инде. Әгәр кай вакытта менә семена чыгаралар нигә кыргада. Ага. Шакмагы беткән була. Утына беткән була. Шунда кай вакытта я салам бөтереп күп кенә тутыра да. Ага. Шуның белән авылга кайтып җитәдер. Я убыркы вакыты булса күлтә тыга берәр күлтә. Ага. Күлтә инде сноп аталау. Ага. Шулай йөргәннәр, а? Кызык. Аннан шушыны алып ыргытырга бик ходатайство итеп йөрергә күп ише. Аны киләделәр инде соңдан бензингә. Бензин белән йөрергә. Нигә яратмадылар аңа йөргәдә? Юк, шулай чыккан, шулай йөрсен. Базарга ярамый имеш. Базарга ярамый инде, закон. Шулай иттерделәр. Аннан инде ГАЗ-51 чыкты. Дип йөри. Ансы инде исемдә минем угылдап йөргән машина, елап йөриләр иде. Ярый, рәхмәт.